Узган гасырның 70-80 елларында тарихчылар әйтмешли социализмның чәчәк аткан чорында Апас районының Крупский исемендәге колхоз районда гына түгел, республикада да алдынгы хуҗалыкларның берсе була. Шуңа күрә дә биредә ел саен республика күләмендә һәр төрле семинарлар, киңәшмәләр уза. Без эшләгән шар, без эшләгән вакыт бик тә созидательный эшләр өчен мөмкинлек биргән вакыт булды. Мөмкинлек булды. Колхозларда әйбәтләнделәр, рәтләнделәр. Шулай ук авылда яшәүдә әйбәтләнде, зарплата ала башлады халык. Ул елларда хуҗалык белән Татарстанда танылган шәхес, Россиянең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре, сугыш ветераны Гашыйк ага Хәмидуллин җитәкчелек итә. Нәкъ менә ул лаеклы ялга киткәч, авылдашлары колхозга рәис итеп Мәхмүд Салаховны сайлап куялар да инде. Хашабый әйтергә кирәк, бик көчле җитәкче ул, бик яңалыкка омтылучан, авылларны бик астында төзекләндерде. Яхшы эшләгән кеше артыннан эшләп китүе үзе бер авырлык ул. Нинди генә авырлыклар, каршылыклар булса да, суккан җирдән эзәргә яратучы Мәхмүд сер бирми. Үз тирәсенә үзе сыман яшь белгечләрне җыя, җиң сызганып эшкә алына. Сария Панизамова колхозда 33 ел дәвамында экономист, бухгалтер булып эшли. Мәхмүд Миннуллович ул чын җир кешесе. Чын җир кешесе, ул җирне, халыкны бик тә яратты, бик тә хөрмәтләде. Эшли дә белде, эшләтә дә белде. Хезмәт кешесен күрә дә белде, аның бәясендә күрсәтә белде, бәясендә түли белде. Авылның көнкүреш объект биналарын төзүдә аның бик тә зур уңышлары. Менә без хәзер басып торабыз, менә мәчет, менә монда мәдәният йорты 2 этажлы. Алар барысы да Мәхмүд абый колхоз эшләгәндә салынган. Сүздә юк, ул елларда колхозларда төзелеш эшләре планлы рәвештә алып барыла. Дәүләт тә ярдәм итә, авылда эш чыгулар да җитәрлек. Чирмешән елгасы аша тимер күперләр салу да нәкъ шул чорда башлана. Бер күпергә 350-400 метр труба китә иде. Ул 10 күпер ул. Менә 10 күперне чыгу эшчелгә барды ул. Эшчелдә аның трубасында тапкан, урманнан имәнендә алып жарган, бруска саган, һәм алар менә 30-35 ел инде хезмәт иттеләр. Күперләр дигәннән бу якларда беренче асылмалы басма да шул вакытта төзелә. Аны Мәхмүд абый Венгриядә булганда күреп кайткан Дунай аша салынган басма үрнәгендә эшләтә. 45 ел бер мәртәбә ремонт узганнарга. Шуннан бирле халык авылны таштырып тора. Ул елларда колхоз һәм җирле авыл советларының кулга кул тотынып, уртак максат белән һәм бер юнәлештә эшләүе дә уңышка ирешүнең бер сире була. Без аның белән бергә эшләдек. Ул нинди генә сорау белән мин мөрәҗәгать итәмме? Халык сораулары белән аңа керәмме? Ул һәр вакыт уңай, аларны барсын уңай хәл итте. Әле хәзердә Мәхмүд абый халык белән, халык мәнфәгатьләрен кайгырта, аларның шатлыкларын бергә уртаклаша. Аларның авыр хәсрәтләре килгән чагында да ул бер кайчан килмичә калмый. 90-нчы елларда авылларда мәчетләр төзү башлангач, Мәхмүд абый үзенә максат куя. Колхозлар таралып беткәнче һәр авылда да мәчет салып калырга кирәк. Без халык булышты, осталарга зарплатасын бирү өчен основном бөтен материал, газ кертү, электр кертү эшләре бөтенесе шәндәр колхоз хисабына. Бүген инде 10 еллар узгач, ул елларның матур хатирәләре күңелдә, кайтарып булмаслык мизгелләре аклы каралы фотоларда гына сакланып калган. Кышкы кичләрдә ул фотоларны гелсен белән еш караштыргалыйбыз ди Мәхмүд абый. Ярты гасырдан артык гомер итеп, 3 бала үстергән ир белән хатын бүген уллары, киленнәр, балалар тәрбиясендә яши. Табак сауыты шалтырый да тез генә бетергә кирәк аны. Аны зат җиртергә ярамый. Шуңа күрә Бірін жол береге тиеш, конечно. Ол бит инде икеңдә кызу булсам булмый ул. Бек колхоз малайда булган карамастан без барып эшләбездек. Үләнне ташыдырык, утын ватадырык. Төрле үстердек. Үз кызлары кебек каршы алдылар. Минем инде исем китте. Башта куркып торган идем инде. Ул вакытта хәтле колхоз председателе бит инде. Бүгенге көнгә хәтле безнең арада менә бер нинди тавыш тагыгы да булган юк. Аллага шөкер, бу әнинең акыллыгы. Күп эшләп, мохтаҗларга ярдәм итеп, авыл өчен, кеше өчен дип яшәгән җитәкченең картлыгы да күркәм була. Авылда Мәхмүд абый турында да күп күрмәде, кирәкмәгәнне ишетмәде, кешене суд юлында йөртмәде дип сөйләр. Димәк, авылдашлар алдында намусың саф, йөзең ачык. Менә шулай эшләргә кирәк. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.